Эфирден алқар вақты студияда Олсын Үреева исәмісіз. Бүгінгі шарлышының түп темалары. Бүгін енді мұнда балалар да толды психиялар алып көрбіз. Экодан алып геном технологияларға қадар. Әлмәтте яңа перинаталь үзәк эшли башлады. Августта 1 миллион сомлық грант оттық. Аны физика-математика бойынша тұрмышқа ашырабыз. Иң яхшы тәҗрибәләр белән уртаклашабыз. Бөгелмәдә эшлекле визит белән Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры булып китте. Это пролетает все на одно мгновение, вот так вот все быстро. Очень интересно, опыт очень хороший. Әйдәп баручы автоспортчылар. Калабызда Татнефть ралли Әлмәт 2025 ярышлары узды. Әлмәттә яңа перинаталь үзәк эшли башлады. Әлмәт районы күп профильле хастаханәсе структурасына кергән заманча клиник объект Татарстанның көньяк-көнчыгышында яшәүчеләр өчен югары технологияле медицина ярдәме күрсәтәчәк. Проект Татнефть компаниясе тарафыннан шәһәр халкының иҗтимагый советында яңгыраган үтенеченә җавап итеп гамәлгә ашырылган. Бүген биредә беренче туган баланы һәм аның әнисен чыгардылар. Тантанада республика рәисе Рөстәм Миңнеханов табылды. Активный, хороший ребеночек. Здесь все время ножками вот толкается. Кадерле һәм көтелгән бу сүзләр Әхмәтовлар өчен яңгырый. Беренче һәм иң мөһим скринингка гаилә Лениногорсктан килгән. Яхшы хәбәргә генә түгел, заманча һәм уңайлы үзәккә дә шатланабыз диялар. 3 девочки, это 4-й мальчик. Рады, наверное, долгожданный, да? Не могу осознать даже. Яңа үзәк ачылуга Олина Якушева да шат. Ул йөклелекнең 33-нче атнасында кыз көтә. Врач-акушерны да бала табарга ниятләгән перинаталь үзәкне дә инде сайладым ди. Я прям в восторге, что у нас такие условия наконец-то. Я прям очень рада. Врачи у нас хорошие, слава богу, и сейчас такие условия. Прям очень благодарна Татнефти, что она так способствовала. Дәүләт клиникасы базасында элек күбесенчә алдынгы шәхси үзәкләрдә генә булган мөмкинлекләр гамәлгә ашырыла. Үзәктә хатын-кызлар өчен 168 урын һәм яңа туган балалар өчен 85 урын каралган. 6 шәхси бала тудыру залы, ана һәм бала бергә булган палаталар һәм уңайлы көтү зоналары. Үзәк заманча стандартларны исәпкә алып оештырылган. Репродуктив технологияләр, эмбриология лабораториясы, салкында саклау һәм экоблок үзәк әлбәттә үзендә алдынгы медицина практикаларын берләштерә. Һәм бу һичшиксез белгечләр әйтүе буенча баласызлыкны дәвалауның нәтиҗәлелеген арттырачак. Экоблогында берничә уникаль система бар. Эмбриоскоп плюс Татарстанда үзлексез видео күзәтү белән бердән-бер аппарат. Аның ярдәмендә белгеч эмбрион үсешенең барлык стадияләрен анализлау мөмкинлегенә ия. Шулай ук пациентны һәм аның биоматериалын идентификацияләү программасы кертелә. Пар, ID номер һәм радиоешлык тамгалары ала. Эти радиочастотные метки наклеиваются на эмбриологическую посуду, в которой хранится биоматериал, клеточки, эмбрионы. И уже система RaiVitness помогает эмбриологу правильно идентифицировать пациента. То есть вот эти критические ошибки по смене биоматериала, они сводятся к нулю. Үзәктә заманча яңа технологияләр кертелгән. Яңа туган балаларны биоиммуниятләштерү ярдәмендә ата-аналарда кендек каныннан кәүсә күзәнәкләрне саклап калу программасында катнашу мөмкинлеге барлыкка килә. Шулай ук баланың генетик кодын ачыкларга мөмкинлек бирә торган диагностиканың яңа усулы кертелә. Шын күңелдән менә сезнең белән бергә шатланабыз. Без монда булдык, әле эшләнеп бетмәгән, бүген инде монда балалар да толды психиялар алып көрбез. Шуңа күрә сезнең шатлыгыгызны бөтен Әлмәт районының Әлмәт генә түгел, бу бөтен шушы якта бу перинаталь центр безгә бик кирәк. Biz Казанда 2 ел элек берне ачтык. Менә бүген безнең нефтчыларның көче белән шундый мотор бина килеп
Шақты. Birinchi яңа туган баланы тантаналы рәвештә үзәктән чыгаруда республика рәисе дә катнашты. Ясмина исемле кыз 18 декабрьдә 13 сәгать 17 минутта дөньяга килә. Зариповлар гаиләсе өчен бу инде 3нче бала. Аларга тулы геномлы тикшеренүгә сертификат тапшыралар. Бу сабыйның мөмкин булган сәламәтлек үзенчәлекләрен алдан ук белергә һәм аны профилактикалауга беренче көннәрдән үк индивидуаль якын килү булдырырга ярдәм итә. Сюжет эфирга чыгу вакытына яңа перинаталь үзәктә 11 бала дөньяга килә. Бөгелмәдә эшлекле визит белән Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры булып китте. Илсур Хадиуллин муниципаль район башлыгы Дамир Фәттахов белән бергә мәктәпләр, көллиятләр, балалар бакчалары һәм өстәмә белем бирү учреждениеләрендә булдылар. Мәгариф учреждениеләрен үстерүнең инфраструктура мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Шулай ук физика-математик алгарыш проектын гамәлгә ашыру кысаларында иң яхшы тәҗрибәләрне өйрәнү буенча республика семинарында катнаштылар. Тулырак Айсылу Миңнебаева сөйләр. Физика-математика алгарышы семинарында Татарстан Республикасының 8 муниципаль районының методистлары, мәктәп директорлары һәм педагоглары катнаша. Семинарда өстәмә һөнәри белем бирүне үстерү бүлеге башлыгы Роза Шаяхмәтова, Татарстан Республикасы Мәгарифне үстерү институтының укыту методик эш буенча проректоры Александр Хохлов, КФУның югары педагогик осталык мәктәбе вәкилләре чыгыш ясады. Мы сегодня во втором лицее. Бүгенге көндә физика-математика лицейында семинар уздырабыз. Бу лицейның әлеге проектта катнашуы, биредә район башлыкларының грант ярдәме белән кызыксынуы да сизелә. Бу проект 1 елдан соң федераль проектка әйләнәчәк. Моның белән Мәгариф министрлыгы гына түгел, Россия Федерациясының фән министрлыгы да кызыксына. Барысы да педагоглар өчен 2нче лицейның һәм 6нчы мәктәпнең башлангыч сыйныф математика, физика, информатика укытучылары ачык дәресләр, мастер-класслар үткәрәләр. Кванториум мәктәп технопаркының һәм Бас үзәгенең мәктәп укучылары, яшь техниклары, дөньяны үзгәртүче инновациялар, инженерияның киләчәге монда дигән күргәзмә оештырган. В августе этого года Августта 1 миллион сумлык грант оттык. Аны физика-математика буенча тормышка ашырабыз. Лицей балаларын физикага, математикага җәлеп итү, олимпиадаларга әзерлек алып бару барысы безнең өстә. Киләчәктә шәһәребез өчен төрле команда турнирлары да оештырачакбыз. Семинар барышында республика физика-математика белемен үстерү, укытучыларның инженер һәм техник һөнәрләргә юнәлеш алуы мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. в первой половине педагоги Укытучылар беренче өлештә информатика мастер-классларында булдылар, түгәрәкләр карадылар. Төгәл фәннәрне тирәнтен өйрәнү хәзер безнең ил өчен бик мөһим. Чыннан да инженерлар кирәк. Бу проект нәкъ менә укытучылар өчен юнәлтелгән. Төгәл фәннәр укытучылары программаларны югарыдан өйрәнеп белем бирсеннәр өчен. Семинарда тәкъдим ителгән чаралар һәм материаллар, анда катнашучылар һәм мәртәбәле кунаклар тарафыннан югары бәяләнде. Айсылу Миңнебаева, Ямяхин яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть ралли Әлмәт 2025 төбәкнең һәм бөтен илнең әйдә баручы автоспортчыларын берләштерүче зур масштаблы спорт чарасы. Узган ял көннәрендә Әлмәт автомобиль узышларын җәлеп итү үзәгенә әверелде. Спорт ярышлары Татарстан Республикасы спорт министрлыгы, Республиканың автомобиль спорты федерациясе һәм Татнефть компаниясе ярдәм белән үткәрелде. Ярышларны Автоспорт медиа групп оештырды. Татнефть ралли Әлмәт 2025-нең рәсми ачылышы югары нефть мәктәбе территориясендә узды. Биредә автограф сессия узды. Анда узышчылар һәм аларның штурманнары автограф таратылар һәм чара алып баручысы белән кечкенә блиц сораштыру вакытында сорауларга җавап бирделәр. Бу тамашачыларга трасса геройларын формаль булмаган шартларда күрергә генә түгел, ә аларның энергетик сынтыярга, шуның белән спорт рухы белән зарядланырга мөмкинлек бирде. Я искренне желаю всем командам, во-первых, получить положительнейшие эмоции, во-вторых, чтобы на этих трассах мы прошли по самым лучшим, самым оптимальным траекториям. Конечно же, я желаю гонщикам самого надежного зацепа, новых штурманов, стальных нервов. Но от зрителей, я уверен, ждет самый невероятный захватывающий дух зрелище. Всем успеха, всем удачи, здоровья, с наступающим Новым годом, добрый путь!
Көчле машиналар олар белән виртуоз идарә итү, кискен борылышлар һәм әлбәттә адреналин. Булар барысы да тизлек һәм осталык чарасының уникаль атмосферасын тудырды. Әлмәт трассалары пилотларның көчен һәм техникасын, аларның чыдамлылыгын сынап, үзләренең иң таләпчән статусларын тагын бер кат расладылар. Трассаның гомуми озынлыгы якынча 300 км тәшкил итә. Шуларның якынча 60 км тизлек өлешләре. Тормыш ярыш. Ярослав Кравченко автоузышларда әлмәттән бердән-бер вакил. Ярослав күпләргә яхшы таныш машинада, үзенең ышанычлы восьмеркасында чыгыш ясады. 15 ел элек Ярославның дусты аны әлеге техник спорт төренә җәлеп итә, һәм шуннан бирле ул аның хоббиына әверелә. Вообще, вот в ралли именно... Әлеге масштаблы раллида без беренче тапкыр катнашабыз. Без 10 ел ралли рейдларда катнаштык. Бу икенче категория. Анда бөтенләй башкача. Анда бездә 150-200 км махсус участок булса, монда махсус участок 5 км, 11 км һәм бу барысы бер мизгелдә оча. Бик кызык гомумән алганда, тәҗрибә бик яхшы. Это пролетает все на одном мгновении, вот так вот все быстро. Очень интересно, опыт очень хороший. Ярышларның төп бурычы Татарстан Республикасы җыелма командасына кандидатлар исемлеген формалаштыру өчен иң көчле спортчыларны сайлау. Шулай ук төбәк-ара һәм бөтен Россия ярышларында катнашу өчен сайлап алу. Татнефть ралли Әлмәт 2025 ярышлары нәтиҗәләре буенча Артур Мурадян һәм Александр Зайцев Шкода Фабия автомобилендә җиңүчеләр булдылар. Гонка дебютная, это первый раз ралли в Татарстане, в принципе. Бу безнең Татарстанда дебют узышы. Без Россия автомобиль федерациясендә календарь формалаштырганда ук Әлмәткә 2026 елы Россия кубок финалын үткәрү хокукын бирдек. Шуңа күрә күп кенә спортчылар өчен монда килү юлның логикасын аңлау, рельефка карау мөмкинлеге дә булды. Минем уйлавымча, бу ярыштан соң кире элемтә шулкадәр уңай булачак. Шуңа финалда без күп санлы экипажлар көтәбез. Без бөтен илдән якынча 80 катнашучыны фаразлыйбыз. Настолько позитивная и дороги сложные, что на финале мы увидим большое количество экипажей. Мы прогнозируем порядка 80 участников со всей страны. Татнефть ралли Әлмәтне бүләкләү тантанасы 2025 елгы бай һәм мавыктыргыч сезонга нокта куйды. Яңа сезон гыйнварның 2нче яртысында башлана. Ул Киров өлкәсе Россия кубогының беренче этабы раллиен кабул итәчәк. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кто хочет, тот позирует. Ура! Ознакайда армрестлинг буенча Кыш бабай кубогына муниципаль турнир узды. Ел сайын уздырыла торган мондый ярышларда барысы 50-ге якын спортчы катнашты. Кул көрәштерүчеләр ярышы хакында тулырак алдагы материалда. Турнир Ознакайның юбилейный спорт мәктәбе базасында узды. Биредә әлеге төр буенча спорт секциясенә 50-ге якын бала йөри. Ирешкән уңышлары да бар. Хәзер инде менә яңадан армрестлинг районда әкрен генә үсеп бара. Быел безнең Татарстан беренчелегендә бер кыз белән бер малай яхшы гына результатларга җитешеп, взрослый беренче разрядны үтәделәр. Алла бирса, менә февраль айында булачак Идел буе округының ярышлары, алар инде шунда бара торган булачаклар. Бір ел занимаюсь этим спортом. Достижение Татарстанда бірінші орын алдым. Всероссийскийда да бірінші орын алған едім. ПФО-ға бұл елны барашақпыз, Россияға бұл елны барашақпыз. Так-то бір әкрен генә бүтін достиженияларға әзірләніп тұрабыз, чтобы бүтін конкурсларда бірінші орынларға шығырға. Армрестлинг 2 катнашучы арасында кул көрәше түрі. Матч вакытында ярышучыларның шул ук исемдәге куллары каты тигез өслеккә куела һәм куллар йозакка ябыша. Ярышучы кул көрәшчесенең бурычы дошманның кулын өскә кысу. Бүгенге ярышларда барысы 10 кыз, 35 малай катнаша. Әлеге мизгелләрдә арым өстәле артында кызлар көч сынаша. Карап торуга әллә ни катлаулы да түгел. Бары тик кул көче һәм җитезлек кирәк.
Җитәкчеләре белдергәнчә, спорт залларында шөгыльләнгән кызлар һәм малайлар бүген үзләрен сынап карыйлар. Алга таба районда узган бәйгеләрдә актив катнашачак. Бу төр инде безнең бөтен авыл сабан туйларында, шәһәр сабан туйларында була. Моның татар көрәшеннән соң мин әйтәсе килә иң востребованный вид бу. Шулай ук бу ярышлар безнең кул көрәше безнең теге 1 май бәйрәмнәрендә үтә, аннан соң шәһәр бәйрәмнәрендә үтә, двор бәйрәмнәрендә дәгән бик җайлы ярыш. Үткәрергә дә җайлы, әллә нәрсә кирәк түгел. Ярышларның нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр 15 категориядә билгеләнде. Аларга медаль һәм дипломнар тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Нефтче мәдәният сарайында күптән көтелгән Татнефть профсоюзы Тапкырлар һәм шаяннар клубы лигасының финал уеннары узды. Юмор, тапкырлык һәм команда бердәмлеге бәйрәме авыр хезмәт куюдан тыш ял итә белүчеләрен дә берләштерде. Ләйсән Галиева дәвам итә. А какая мактама? Верхняя и нижняя. Чемпион исеме өчен бу юлы иң шаян 7 команда көрәште. Кем өчендер бу сезон күптәнге традициянең дәвамы булса, кемдер уенда беренче тапкыр катнашты. Какая деревня, не помню. Наверное, я... Эй! Иди отсюда! Ты зачем его прогнал? Это Бухарай! Финал заряженный полностью, эмоции через край, подготовка 100%. И спасибо Татнефти, что организовывают такие игры. Это всегда весело, это всегда знакомства интересные. КВНщики вообще самые веселые люди. Правком не просто комитет, он нам как кент. Татнефть профсоюз лигасы быел яңа дәрәҗәгә чыкты. Уеннар сериясе белән тулы сезон командаларга чын-чынлап ачылырга мөмкинлек бирде. Бу уеннарны алар яңа ел бүләге буларак кабул иттеләр. Ты что тут расселся, придурок? У него команда выступает, а он здесь сидит в окнах. Я думаю, мы после баллов выступаем. После каких баллов? Они вообще в финал не попали. Бүтін коллегаларны, бүтін участникларны яңа ел бәйрәме белән котлыйбыз. Сәламәтлек, нык-нык сәламәтлек. Бәйрәм белән. Бәйрәм белән. Жюри бәясеннән тыш профсоюзның Тапкырлар һәм шаяннар клубы бу әле буыннар дәвамчылыгы һәм нефтчеләр гаиләсенең бердәмлеге турындагы тарихта. Сегодня уже говорили о том, что профсоюз объединяет. И вот люди, которые стоят сегодня на сцене, разные поколения, и дети, и взрослые, и наши уважаемые ветераны, сегодня все собрались для того, чтобы сделать наш вечер лучше, смешнее и, в первую очередь, добрее. Нәтиҗәдә бронза медальләрне корпоратив университет һәм Таграс РС командалары бүлеште. Көмеш Әлмәт территориаль беренчел профсоюз оешмасына эләкте. Татнефть профсоюз КВН лигасы чемпионы исеменә Буравиклар командасы лайык булды. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мен Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.